Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бүген сүз мәшһүр фикер иясе һәм дин белгече, татар халкына һәм гомумән төрки халыкларга бәялә бетергесез мирас калдырган шәхес Габденасыр әл-Курсави турында. 36 еллык гомер аралыгында ул күп эшләр башкарырга өлгергән. 2026 елда олуг әдипнең 250 еллыгы билгеләп үтелә. Габденасыр әл-Курсави тормышы белән тулырак Татар энциклопедиясы һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Татар тарихында әлегә кадәр тиешенчә өйрәнелмәгән һәм бәяләнмәгән шәхесләр күп. Шуларның берсе күренекле дин галиме, фәлсәфәче, реформатор Габденасыр Ибрахим улы Курсави. Габденасыр Курсави 1771-76 еллар аралыгында Татарстанның хәзерге Арча районы Югары Курса авылында туа. Башта хәзерге Кукмара районы данлыклы Мәчкәрә авылы мәдрәсәсендә, аннары төрки халыкларының дини гыйлем учагы саналган Бухара мәдрәсәсендә белем туплый. Курсави Бухарадан әйләнеп кайткач, туган авылы мәчетендә имам-хатиб һәм мәдрәсә җитәкчесе була. Хатынының туганнары сәүдәгәр Үтәмешевләр аңа яңа мәдрәсә бинасы төзеп бирә. Галим халыкны укырга чакыра башлый. Үз акылың белән тикшереп, эзләп тапта, шуның белән гамәл ит, ди ул. Дингә реформа ясау кирәклеген дә яклап, мәдрәсәдә алгебра, математика, геометрия, тарих фәннәрендә укыта башлый. Курсави беренчеләрдән булып иҗтиһад темасына, ягъни дини сорауларга бүгенге заман таләпләрен истә тотып җавап эзләүгә керешә. Ул Коръәнне һәм Мөхәммәд пайгамбәрнең сүзен, ягъни хадисләрен өйрәнергә чакыра. Аның фикеренчә, диннең нигезен өйрәнмәү аркасында мөселман җәмгыяте артта кала. Курсави җәмгыятьне төзәтүнең юлын күрсәтә. Ул да булса Коръән һәм Сөннәт нигезләренә кайту. Ул заманының караңгы дин әһелләрен, исламның асылын аңламаган шикле дини юнәлешләрне тәнкыйть итә. Ясалма диндарлыкны, читтән тыш аскетизмга бирелүне гаепли. Үзенең Әл-Иршад лил-Гибад, Аллаһ куллары өчен насихат дип аталган иң атаклы хезмәтендә Курсави халыкны тормышның төрле өлкәләрендә актив катнашырга чакыра. 1807 ел тирәсендә Курсави яңадан Бухарага китә. Биредә ул Аллаһ сыйфатларына кагылышлы илаһият мәсьәләләренә багышланган бәхәсләрдә катнаша. 1808 елның апрелендә Курсави исламият мәсьәләләренә карашын ачыклау максаты белән Бухара әмире катнашачак мәҗлескә чакырыла. Мәҗлестә Аллаһ сыйфатларының билгеләнгән санын танымаган теләсә кайсы мөселманны диннән язган дип санарга һәм үлем җәзасына хөкем итәргә дигән карар чыгарыла. Курсавига үлем җәзасы яный. Ул укытучысы киңәше белән Бухарадан китәргә мәҗбүр була. Кире туган авылына әйләнеп кайткач, Курсави яңадан мәгърифәтчелек эшенә тотына. Ләкин шул елларда Оренбург мөфтиятының дин әһелләреннән махсус имтихан бирдертү таләбе, шул исәптән рус телен белү, белмәвен тикшерү Курсавида ризасызлык тудыра. Моның белән килешмәве һәм дини реформаторлыгы сәбәпле ул шактый гаепләүләргә дучар ителә. Шулардан туеп, Курсави 1812 елда хаҗга китә. Шул сәфәр вакытында август айында Истанбул шәһәрендә вафат була. Кабре Үскүдәр зиратында. Үзеннән соң гарәп телендә 10 дини хезмәт калдыра. Заманасы өчен Курсави фикерләре шактый либерал була. Юкка гына аның хезмәтләре алга таба татар модернизмының нигезен тәшкил итмәгән. Курсавиның дини реформаларын Шиһабеддин Мәрҗани, Хөсәйн Фәйисханов һәм башкалар дәвам иттерәчәк. Хәтта 20-нче йөз башында Курсавиның идеяләре Габдулла Буби, Муса Бигиев, Зия Камали кебек татар исламият галимнәренең хезмәтләренә йогынты ясый. Бөек дин галиме Габденасыр Курсави исемен Татарстан галимнәре, дин әһелләре һәм якташлары бүген дә онытмый.
Татарстан Фәннәр академиясының Татар энциклопедиясы һәм төбәкне өйрәнү институты Курсавиның 250 еллыгы уңаеннан Казанда һәм туган авылы Курсада фәнни конференцияләр, Курсави укулары оештырды. 2016 елда Арча районы Югары Курса авылында галимгә багышланган мемориаль һәйкәл ачылды. Авылдагы чишмә төзекләндерелеп, аңа Курсави исеме бирелде. Әйтеп үтәргә кирәк, бүгенге көндә тарихи шәхесләребезнең истәлеген саклауда иганәчеләрнең әһәмияте бик зур. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Россия Федерациясының атказанган элемтә хезмәткәре, озак еллар Тат-Телеком акционерлык җәмгыятен җитәкләгән иганәче Лотфулла Нурислам улы Шафигуллин нәкъ менә шундыйлардан. Үзенең әлеге юнәлештәге эшчәнлеген ул күпләр бу олуг шәхесләребез турында берни дә белми иде. Аларга бәйле тарихи истәлекләрне торгызу, нәкъ менә шушы бушлыкны тутыру, халыкның берникадәр булса да күзен ачу теләгеннән башкарылган гамәл дип билгеләп үтте. Курсавидан тыш Габдулла Тукай, Шиһабетдин Мәрҗәни, Туфан Миңнуллин һәм башка бик күп олуг шәхесләребезнең истәлекле урыннары, мемориаль музейлары Лотфулла Шафигуллин ярдәме белән торгызылды.